Саламыгыз, хөрмәтле дуслар, тугандар. Һеҙҙең менән тура эфирҙа осрашыу ваҡыты килеп тә етте. Хәйерле кис тапшырыуын башлар алдынан мин һеҙҙең барығыҙға ла эш көнөнән һуң матур ял һәм күңел тыныслығын теләр инем. Океан аръягындағы оло сәйсмәндәрҙең аҡыл менән эш итеү урынына һуҡыр тойғолар менән ишеткән булғансы ҡурҡыныс заманда һәр бер тыныс үткән көнөбөҙ, һәр бер тыныс кисебеҙ үтә лә ҡәҙерле, шулай бит. Бына шундай тыныс, матур, күңелле кистәребеҙ, көндәребеҙ күберәк булһын. Беҙҙең бөгөнгө тапшырыуҙа ла беҙ һеҙҙең менән һәр ваҡыттағыса туранан-тура аралашып әҙербеҙ. Инде бөгөнгө студиябыҙҙың ҡунаҡтары менән һеҙ һөйләшергә, әңгәмәләшергә, һорауҙарығыҙҙы бирергә теләрһегеҙ дип уйлайым. Бик теләп тотонорһоғоҙ беҙҙең тапшырыуға ҡатышырһығыҙ дип ышанам. Сөнки беҙҙең студияла бөгөн бик танылған, талантлы ғаилә. Таныш булығыҙ. Лилиә һәм Хәлиф Фәтиховтар. Таныш булығыҙ дип әйтеүемдә кәрәк булмаған. Бик яҡшы беләһегеҙҙер дип уйлайым. Шулай итеп, Башҡортостандың атҡанған артистары Лилиә һәм Хәлиф Фәтиховтар һәм уларҙың улдары Айнур һәм Илшат. Хәйерле кис, хөрмәтле туғандар. Һеҙҙе бөгөн үҙебеҙҙең студияла күреүгә мин бик шатмын. Рәхмәт. Һеҙҙең ғаилә тураһында белмәгән кеше беҙҙең республикала ла, унан ситтә лә белмәгән кеше бик һирәктер. Һеҙҙе күреп белмәһәләр ҙә, былай таныш булмаһалар ҙа, аудиокассеталарҙан ишетеп булһа ла беләләр. Шулай бит? Безне нығыраҡ күреп беләләр. Шулаймы? Безнең булмаған бер ерҙә юҡ. Менә теге Урта Азияларҙа, хәҙер инде шит илдәр дип атала бит инде. Булмаған бер ерҙә ҡалмады безнең. Себерләрне эшләп йөрөп ҡайтабыҙ инде. Артистларның тормош шулай бит. Гел юлда, гел гастролдә. Шуның өсөн безне күберәк күреп беләләр. Инде аудиокассета тип әйтеүем тағы ла шул тамашасыларға иҫкәртеп ҡуйыуымдан, ҡуйырға теләүемдән. Бөгөнгө тапшырыуға Фәтиховтар күстәнәсен алып килгәндәр, үҙҙәренең күстәнәсен, ул аудиокассета һәм тамашасыларҙың һорауҙарына, иң матур һорауҙарына яуап итеп, бүләк итеп, бына ошо кассета тапшырыласаҡ. Шулай итеп, беҙҙең тапшырыуҙа ҡатнашығыҙ, һорауҙарығыҙҙы әҙерләгеҙ. Әйтеүемсә, һеҙҙең йортта, һеҙҙең өйҙә әйткәндә был уникаль күренештер дип уйлайым. Мин һеҙҙән башҡа бындай ғаиләне осратҡаным юҡ. Бер ғаиләлә бер нисә музыкант, етмәһә бик билдәле музыканттар, баянсылар. Һеҙ шундай ғаиләләрҙе осратҡанығыҙ бармы? Шынлап та, ул теге ғаиләләр була. Әз генә уйнайҙар, әз генә жырлайҙар да. Беҙҙең инде Аллаға шөкөр, беҙҙең бөтөнөбөҙ дә профессионалдар дип аталабыҙ. Шундан менә инде Айнур профессионал баянсы, үҙе турында үҙе сөйләп үтәр әйтеп. Шунан кирсең, мин инде 25 йыл эшләйем хәзер сәхнәдә. Инде кемнәр белән генә эшләргә туры килмәде. Оло йырсылар белән. Лилиә инде бергә башладык. 25 йыл бергә эшләйбез. Ул инде русча әйткәндә конференция, җырлай, уйнай, уйын коралларында, мандолинада уйнай, баянда да уйнай. Бөгөнгө тапшырыуга эшләмәгән эш юк инде. Бүген башка эш кенә булгач алып килмәдек инде. Илшат инде безнең олы малай. Ул инде музыкант, клавишта уйнай инде. Һәм бик күп җырлар яза, композитор. Яшь композитор инде. Күптәнән беләм инде, бәләкәй генә сагынан ук. Һеҙ матур ҡыҙҙар дип йырлап йөрөгән сағынан хәтерләйем, 5-6 йәштән. Хәлифте лә Илшаттың йырҙар яҙыуы бына минең өсөн ул яңылыҡ булды. Етмәһә, бик матур йырҙар яҙыуы. Шулай бит? Хәзер инде күп җырлар алдылар менә. Үзебезнең оло йырчылар, Татарстаннан оло йырчылар, атаҡлы йырчылар менә Салауат Фәтхетдиновлар, Хания Фәрхиләр, барысы алдылар йырҙарын. Алла бирсә, шулар үсеп китсә, без бик шат булар икән. Бөгөнгө тапшырыуҙа ла моғайын уның йырҙары яңғырар дип уйлайым, йырлап ишеттерерһегеҙ моғайын. Шулай итеп, ғаиләлә бер нисә музыкант. Һуң кем башта, кем туш? Бына нимә мине ҡыҙыҡһындыра. Бәлки Лилиә әйтер булыр, яуап бирер. Халит баш булса, теге муйын бурышы бит инде. Иде шулай инде ул. Без син баш, мин баш дип алай җиңешеп йәшәмәйбез. Без бөтөн нәрсәндә киңәшләшеп эшләйбез, һәр бер эшне. Менә Халит запчасткә янашып китә ул. Бер үзе йөрөп кайтса да була бит инде. Юк, Лилиә, бер шөрөпне дә ул миннән башка алмай. Өйдә мин только шуны ишетәм. Лилиә, бөтен сүз Лилиә. Без бергә өйрәнгәнбез инде. Мин машина запчастына барганда да аны ияртеп алып китәм. Бер үзем йөри алмайым. Магазинға йөрсәк тә гел бергә. Икмәккә генә бер генә остановка бит. Мен әйтәм, барып килә Халит, икмәккә генә. Юк, әйдә үзең инде. Утыртып, зато мин машина белән барам. Мин инде сәхнәгә сыҡҡанда бигерәк тә. Мин инде магазиннарга теге ризыҡлар алырға йөрөй белмәйем. Бер җитешмәүлегем бар, ашарға әзерләргә яратмайым. Калган бөтен эшне дә эшләйем. Өйдәге анда теге слесарь эшеме, электр эшеме, менә яңа гына ремонт үткәрдек.
Үзебезнең көч Онда да белән, үзебез эшләдек. шул кадәр тырышып инде эшләдек. Шуңа инде мин әйтәм, магазиннарга йөрибез. Бер адымда җәй йөртмәйм, мин утырып көтеп торам, димәк. Шулай. Ну, тәмләшергә яраталар инде. Тәмләшергә табыз. Тәмле ашарга яраталар да барһалы өсөүле һеҙҙең күҙгә ҡарап тора бит әле бейме? Безнең өйдә эшеү генә түгел. Лилиянең җилкәсендә эш ират. Шуннан керсә әнкәй, минем әнкәй. Кыйна була бит инде. Минем әткәем менә яңарак кына мәрхүм булды инде. Аны күп тамашачылар беләләр, безнең передачлар да булды бит инде. Шуннан керсәң безнең әле улы кара овчаркабыз бар, Динго дигән кыз кеше. Безнең төпчек кызы биртәбез. Аны телевизордан передачлар булды инде алтырда. Шуннан керсә попугай бар тагы. Тағы бер ғаилә ағза. Барысын да ул ашата, барыбызны да жуындыра, киендерә. Біз Хатта этегеҙҙе йырларға өйрәткән шикеллеме? Ысынлап та шулаймы? 16 концерт эшләп кайтты Казанда, Тинчурин театрында. Лилия белән барып. Шулай кассеталар чыкты аның. Менә алып килмәгәнбез бит. Алып килмәгәнбез. Торырый менә шунда җырлап. Бигрәк тә кызыл. Уныһын киләһе тапшыруларга калдырып торайык, дип әйтергә кирәк. Кыскасы гына үҙегеҙ хаҡында Хәлит Фәтихов дигән баянсы икәнен кеше белә. Ана ҡайһы яҡтан, ҡайһы ерҙең һыуын эсеп үҫкән икәнлеген бына хәҙер тамашасыларға әйтеп үтәйек инде. Мин үземнән башлайым инде Рәсәй. Мин үзем инде Илеш районынан Саетҡул дигән ауылда үстем, тыуҙым, Исәмәттә, минем әткәйемнең ауылы. Шунан соңғы йылларда инде үстем мин. Бик матур бәләкәй генә авыл, Ҡызыл Байраҡ дигән. Аның исеме дә матур. Шундый икенче Швейцария дип әйтәбез инде. Шул ауылда үстем, Ишҡарда йөрөп уҡыдым. Безнең нидән инде безнең колхоз бик бай сәнғәт кешеләренә. Без бер ауылдан, дип атала бер колхоздан, Фөлнә Сираҗетдинова, халыҡ артисткасы. Бер ауылдан. Шунан күрше ауылдан гына шушы бер колхоздан Фәйрүзә Шәйдуллина, халыҡ артисткасы, Капылда эшләй. Менә без 3 кеше бер колхоздан. Бик байлыҡ бит инде. Безнең Илеш районынан талантлар бик күп. Аны шутлап бетереп булмай. И зур, шағирҙәр, композиторлар, иң өлкән буыннар, иң көчлө артистлар. Гомумән Илеш яғы таланттарға бай яҡ. Шулай бит, уңдырышлы яҡ, икмәккә лә бай ул, таланттарға ла бай. Ә хәҙер тамашасыны тыңлап алайыҡ әле. Кемдеңдер һорауы бар. Тыңлайбыҙ һеҙҙе әле. Ишетәсезме? Ишетәбеҙ, һаумы. Ишетәмесез, бұл Зәрә Файзылға янымны, мин тоже Илеш ягынан Хали, Лилия. Менә минем сезгә шушындай сорауым бар иде. Ничек итеп 25 ел буена шушындай матур гаиләне кайсыгы шушылай итеп ныҡлап, матур итеп саҡлай, шуны әйтегеҙ әле миңә. Шундан килеш нисек хәзер как сез уйнайсыз баянда бит, беләсезме, бөтөн йөрәкләрне ярата. Шул хәтле дә ҡартая да белмәйсең, шушылай итеп, йәш итеп торорҙа. Ҡайсыгы шушы хәтле матур гаиләне шушылай итеп тота, Лилиямы, Халитмы? Шушыны миңә әйтәләр. Инде Хоҙайым сезгә исәнлекләр, саулыҡлар, тазалыҡлар, гел шушылай итеп, күңелле итеп, безнең сөйөндөрөп, шушылай итеп йәшәгеҙ, ярамы? Мин әйтәйемдер инде, тикеле әйтеп үтәйем. Ул үзен маҡтап ултырып булмай. Шуның өсөн мин маҡтайым әле. Бына шылтыратҡан апай үҙе маҡтап бирҙе бит. Зәрия апа, рәхмәт шалтыратыуығыҙ өсөн. Менә безнең шулай сәнғәтне яратҡан кешеләр менә шулай безгә звонить итсәләр, концертларда безне алҡышлап ҡаршы алсалар, урамда йөрөгәндә инде күрешәләр, ҡосаҡлап алалар. Без инде шат, безнең артистларның бөтөн күңел булыу безнең ҡул чабыуҙан да һәм безне ҡаршы алыу, җылы ҡаршы алыу. Ә инде кем донъяны алып бара дигән сорауға мин җавап бирәм. Лилия, мин әйтәм инде. Зәрия апа, ул бит тормошта ир баш диләр бит менә. Ир инде ул ир, бөтөн менә донъяның ауырлығы, бөтөн һәр бер хатын ҡызның җилкәсендә төшә. Менә аны инде әйтеп торасы юҡ инде. Лилияда инде, Лилия, ул безне төгәлләштереп, һәр бер үзне җайлап, майлап, килештереп, көйләп кенә тора ул безне. Ысын джентльмен яуабы булды, булаймы? Ҡай ваҡыттагы күлмәк утюклый башласам, өшәрҙән дә 9 күлмәк утюкларға туры килә. Шуға һәр ваҡыт йәш күренәһегеҙҙер әле. Ҡартайырға ваҡыт. Без шуңа да йәш дип үзем әйтәлмәйем, үзебеҙне. Йәш күренәбеҙҙер, сөнки менә Зәрия апа Йәш күк. булып ҡала беләһегеҙ. Зәрия апа күк, безне яратҡан кешеләр, халыҡлар арҡасында без үзебеҙне
может, Безгә Урысча канат әйткәндә. куеп, безне дәртләндереп җибәрәсез дип мактап. Әйе. Артистка күп Кешене бит кирәкми. мактап кына торсаң, ул канатланып китә. Тагы кемдер безгә шылтырата. Алло, тыңлайбыз. Алло, Әйе, тыңлайбыз. Халид, Лилия. Bu Minbagizov Muhammed. Baymak rayonundan. Ben özüm İskar oğlu yigiti. Sizning efirda çıgığınızı ko'pdan kutamiz. Yaratamiz. Hurmat etamiz. Kelajakda planlarınız hem qachon bizga kelasiz. Zo'r hurmat ham rahmat bilan. Пландарыгыз хакында кем җавап бирә? Бәлки Лилия? Әллә. Планнар күп инде ул. Планнар Баймак күп. ягына барганда һәм. Баймакта без кайтканыбыз да юк. Әйе, безнең Бөтенләй икенче булганыбыз. Кайтканыбыз да Анда юк без кайтканыбыз юк Баймакта. безнең икенче районыбыз инде ул. Безнең дуслар бик күп анда Баймакта. Талкас күлендә ял итәләр, безнең гел шунда барып ял итәбез. Без әле менә яңа гына кайттык. Мен мәдәресне беләм. Ул Җилайыр совхозыннан, совхоз техникумнан. Шуңа без анда 2 тапкыр булдык. Инде нинди генә бәйрәм үтсә дә безне чакыралар. Безнең битендә үзебезнең төркем Ихлас төркеме. Ул безнең Ихлас төркеме номер 1 дип атала инде. Номер 1. Шул Ихлас төркеме белән без инде барабыз гел. Анда эшкә. Концертлар белән инде чакыралар. Шуңа рәхмәт безгә шалтыратканнар өчен. Безнең киләчәктә инде Алла берсә тагын барырбыз. Җәйгә. Без инде җәй икән анда безне казалыклар ашатып, күл буйларында йөртеп, кымызлар эчереп, сыйлап йөртәләр. Менә шул кадәр безне иң якын дуслары, туганнар күп күрәләр. Шуңа аларга рәхмәт барысына да. Безнең тапшыруыбызны карап торулары өчен рәхмәт. Әйе. Һеҙҙең бригада тураһында һүҙгә шыма гына күсеп киттек шикелле. Һеҙҙең концерт төркемегеҙ тураһында. Әйе. Ул төркем Ихлас ҡасан барлыҡҡа килде? Унда кемдәр ҡатнаша? Безнең Ихлас төркеме 10 ел хәзер. 10 ел исем кушканга 13 ел без бергә эшләйбез Шамил Хамайнов белән. Әле яңаракка бергә үткәрдегез. Без бик шатланып карап утырдык. Шамил Хамайнов белән бергә эшләйбез. Һәм безнең төркемдә без аерышмайбыз бер-беребез белән. Менә ничә ел бергә башлаганбыз, һаман бергә эшләйбез. Менә бер учта без. Шуңа бер-беребезнең характерларга төшенгәнбез, аңлайбыз. Инде бар бит Ихлас төркеме дигән икенче исемнәрдә. Анысында әйтеп үтәсе килә инде. Безнең инде беренче, шуннан кирсен хәзер икенче Ихлас исеме куштылар тагы. Аннан өченчесе дә килеп чыкты. Шулай булгас, һеҙ иң ихлас булып сыҡтығыҙ. Әйе, безнең инде халык белә инде безне Ихлас номер 1 диләр. Шуңа. Ну, алар яшьләр. Әйе. Хәлит тураһында бер аҙ тамашасы белде. Былай булгас, хәҙер инде Лилия һеҙгә күсәйек әле. Һеҙ минең белеүемсә Ауырғазы һәм Дуғасы, шулаймы? Ауырғазы районы Солтанморат ауылынан. Безнең районда төшөп калганнардан түгел бит инде. Шулай, әйе. Бәхти агай Гайсин, мына Идрис Газиев, Зифан Агаева, Галимжан Ибрагимов ауылынан бит инде безнең. Мына Фәрит Богдановлар туудырган район бит инде. Мин Һеҙ йырлайһығыҙ да һәм нәфис һүҙ оҫтаһы, шулаймы? минең беренче эшем нәфис сүз остасы. Шуңа мин бик сөйли белмим. Шулаймы ни? Һеҙ бүген концерт ваҡытында бар анда һөйләп бөтөрәһегеҙ. Концерт вакытында барында Ятлаган. сөйләп да мин бит кеше язып биргәнне ятлаганны сөйлим. Шуннан ничек әйтим инде, минең тормыш юлым башланып китте. 10 классны тәмамлагач та шул театрда эшләргә хыяллана торган идем бит инде. Стәрлетамак драма театрына дип әзерләнгән артистка идем инде. Стәрлетамак культура агарту училищесына укырга киттем. 1 ел укыганның соңында Академ театрдан Су юлы спектакле белән гастрольгә килделәр. Шуннан буларның гармунчылары ширләп киткән икән. Шуннан булар безнең училищега килделәр бит инде. Минең беренче укытучым, шул беренче сәнгатькә юл салган укытучым мәрхүм инде Хубей агай Якупов булды инде. Анарга килгәннәр күрәсең инде. Ул әйткән инде, менә миндә бер баянда уйный белә торган кыз бар. Мин сезгә шуны бирим әле дип. Ул вакытта Таһир агай Кәримов исән иде. Ул мине тыңлап карады да булды. Сеңгелем, алабыз без сине. Шулай итеп мин бөтенләй икенче якка борылып баянчы булып киттем театрда. Шуны инде алар мине шул Уфа сәнгать училищесына күчерделәр, театр бүлегенә. Ул вакытта инде менә минем белән бергә укыган иптәшләр Курчак театрында эшләр. Безнең беренче һәм азакы выпуск булдык. Курчак театр артистлары булып чыктык без. Мин инде хәр онытканмын инде Курчакларны ничек тотырга да белмим инде.
Шундан соң бер ел академ театрда эшләргә туры килде инде. Укып беттем дә, Нәҗип агай Хафизов мәрхүм ул вакытта исән иде бит инде. Мине театрга алды эшкә. Башта шулай баянчы булып йөрдем. Озак инде мин буйга бик бәләкәй генәмен бит инде, бәләкәй идем инде анда. Бигрәк тә бәләкәй булганмын күрәсең инде. Миңа малайлар роле бирә башладылар. Мин яшь булганмындыр инде. Мин әллә качан хәзер 20 елдан пенсия чыгып киткән булыр идем. Травести дип атала бит инде. Шунда уйнап йөргән булсам, мин пенсияда утырган булар идем. 20 елдан соң биючеләр кебек. Ә миңа хәзер мин филармониядә бит инде. Сүз жанрында эшләүче артистка миңа 55-кә тиклем эшләргә, Аллага шөкер, ансый инде. Асра мин шатланып торам. Шулай бер елдан соң Нәҗип агай чакырып кертте дә мин инде эшләгәч инде. Лилия, синең урының филармониядә. Син уйныйсың да, йырлыйсың да, биисең дә, синең урының филармониядә. Шулай итеп мин филармониягә күчтем. Бер ел эшләгәннән соң. Һәм шулай итеп Халитте осратканһыгыз. Шуннан Халитне очраттык инде. Шулай итеп, мына шундый матур гаилә барлыкка килгән. Был егетләр нишләп шым гына утыралар дип уйлайлардыр әле тамашасылар, әйме. Илшатты баяннан бирле кылын таркылап караным, ул мөгаен синтезаторда һөйләүгә караганда яхшырак уйнайдыр, йырдарында яхшырак яда. Шулай бит. Бәлки бер-ике генә һүз шулай тамашасыларга әйтеп китерһегез. Музыкага килүегезнең сirri, сәбәпләре. Шулаймы? Мөгаен шундый музыкаль гаиләләр башкаса булуы мөмкин дә булмагандыр, әйме. Ә инде Айнурды тамашасылар яхшы белә, әмма ул хәбәргә төшкәнгә тиклем мин тамашасыларга һезнең музыкаль күстәнәсегезне тәкъдим итмәкчемен. Музыкаль күстәнәсләр алып килгән безгә ошо музыкаль гаилә һәм башкаса булуы мөмкин дә түгел. Бүген һез тамашасылар тере музыка ишетәсәксез. Тапшырыгызның башынан алып адагына тиклем һезне тере музыка шатландырасак. Шулай итеп башкорт һәм татар халыктарының көйдәренә тезмәне аталы уллы Айнур һәм Халит Фатиховтар башкаруында тыңлагыз.
Hay aferin. Булды. Безгә тагыла кемдер шылтырата шикелле. Тыңлап карайык әле. Алло. Исәнмесез? Һаумыгыз? Хәерле кич. Һаумыгыз? Алло. Ай. Исәнмесез? Һаумыгыз? Хәерле кич, Халид, Лилия. Сезнең бүгенге мотор кичегез белән без шатлыгыбызны уртаклашыгыз килә. Без дип әйтәм, Раил һәм Фира. Шундай матур итеп утырганыгыз өчен безне тагын шулай бер кат гармонда уйнап, матур сүзләрегез белән шатландырганыгыз өчен рәхмәт әйтми булдыра алмадык. Сезгә тагын да семья бәхете, гаилә бәхете, эшләрегездә зур уңышлар телибез. Тагын да халкыбызны, илебезне матур җырларыгыз белән, матур сүзләрегез белән шатландырыгыз. Сораудан да бигрәк теләгебез шул. Сораубыз кайчан концертлар була, филармониягә барырга безгә туры киләчәк шулар турында. Рәхмәт сезгә, исән булыгыз. Шылтыратыгызга рәхмәт.